Сәлам дуслар! Елның 30-нчы атнасы үтеп китте. Бүген безнең пәнҗешәмбе, димәк сез топ-клип тапшыруын карыйсыз. Эфирда мин Ранил Нуриев һәм без башлыйбыз. 30 июль халыкара дуслар көне. Ә безнең җырчыларыбызның үзара мөнәсәбәтләре ниндирәк? Кем белән дус, ә кемнәр киресенчә бер-берсен яратып бетерми? Без бүген шуны ачыкларбыз. Ә бу резидентыбызны каршы алыр вакыт. Шушы көннәрдә генә Гөлназ Солтанова 3нче тапкыр әни булды. Куанычлы хәбәрен җырчы селфи ясап Instagram аккаунтына илде һәм
Шундук дусларыннан берсеннән-берсе матур котлау сүзләре агылды. Һәм инде Гөлназның дуслары күп булуы ачыкланды. Biz de şın күңелдән Гөлназны бәләкәче белән котлап, 13:20 номерына топ клип сүзен язып, 105 санын җыеп, SMS юллыйк. Күз яшьләрен түгеп, еллар үтте диеп, сагышланып утта яшәгәнмен көеп. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бәхет килер диеп, көткән чакларымны искә алам хәзер. Яшьлек елларымны кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бәхет килә икән, көтә белсәң генә, уйлар синең белән, бәхетең син генә. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Кирәк түгел сагыш, кирәк түгел ялгыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Сагышларда, ялгышларда адаштырма язмыш. Бер кеше бер юлы дуста, коллегада, яраткан ирдә була аламы? Ала, тик андыйлар сирәк очрый. Татар эстрадасында җырчы Люция Мусинның андый кешесе бар. Һәм ул әлбәттә Рөстәм Закиров. Дуслар, сезгә Люция ханымның «Эх дөньясы» клибы ошый икән, хәзер үк кәрәзә телефоннарыгызны алып, 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 112 санын җыеп, SMS юллагыз.
büyük kader dünya sandı baştay keşkünede laşın kuş gibi burada ey dünya aziz dünya tatlıdan tatlı dünya boş imin dip yürgenlerinin başını idirgen dünya ey dünya aziz dünya tatlıdan tatlı dünya boş imin dip yürgenlerinin başını idirgen dünya. Ey dünya fani dünya kadrin bilir dünya sana doğaş kübük sayarıyda kısqa şey kübük uza ey dünya aziz dünya tatlıdan tatlı dünya başı mimdip yürgenlerinin başını idirgen dünya ey dünya aziz dünya tatlıdan tatlı dünya başı mimdip yürgenlerinin başını idirgen dünya. Ey dünya sırrı dünya Mengü oşulmaz dünya Var nersege boş bulup da Bizge boş bulmaz dünya Ey dünya aziz dünya Tatlıdan tatlı dünya Boş imin dip yürgenlerinin başını idirgen dünya Ey dünya aziz dünya Tatlıdan tatlı dünya Boş imin dip yürgenlerinin başını idirgen dünya Boş imin dip yürgenlerinin başını idirgen dünya Başını idirgen dünya. Şahzat yaratып bitirmәүчеләрен сер итеп калдырып, безгә дусларының кем икәнен генә әйтте. Ул исә Гүзәлия, Илдар Гаделшин, Фирүзә Хафизова, Айдар Аглямов һәм Гөлсирин Абдуллина. Дуслар, без кәрәзле телефоннарыбызда 13-20 номерын җыябыз, топ-клип сүзен һәм 110 сан язып, серле Шахзатның Гөлбану клибы өчен тавыш бирәбез. Akböregen var disen, nige anı kimisen Sigen yarın var disen, nige anı simisen Hey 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 Gülbanu, günde yanında bulam Günde günde aylı tünde yanlarında min bulam Hey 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 Gülbanu, günde yanında bulam Günde günde aylı tünde yanlarında min bulam Aslı sinen kiygenen, kökne sinen kiygenen Uynamışsın da kılmışsın yok mu elle süygenen
ишек алды тал тирек, талга сандугач кирәк. Озын буйлы егетләргә кыска буйлы кыз кирәк. Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы көндә яннарыңда мин булам. Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы көндә яннарыңда мин булам. Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы көндә яннарыңда мин булам. Эй, Гөлбану, көндә яныңда булам, көндә айлы көндә яннарыңда мин булам. Көндә айлы көндә яннарыңда мин булам. Кыска вакытлы реклама бик тиз узар. Бездән аерылмагыз. Татар эстрадасында беренче адымнарын ясаучы Лиана Хисматуллинаның әлегә дуслары да, дошманнары да юк. Ләкин күп артистлар белән инде ул таныш. Дуслар, яшь җырчыга көч-куәт өстәп, 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 109 сан җыеп, SMS җибәрик.
назларына. Ә менә күп кенә егетләрнең башын әйләндереп йөрүче Гөлназ Сабирова хәтта дусларының кем икәнен дә әйтергә теләмәде. Аларның күбесе егетләр, шуңа күрә исемнәрен әйтергә теләмим, чөнки кызлары бар бит диде ул. Ә сез, дуслар, 13:20 номерына топ-клип сүзе белән башлап, 104 санын җыеп, бергә клибы өчен SMS юларга онытмагыз. Яртысы үтте, ә кызыкның әле яртысы алда. Тапшыруыбызның уртасы. Лилиана Ирназарова татар эстрадасында дус булуны бик кыен, чөнки сәхнә кешеләре үзенчәлекле дип саный.
Шулай да дусларга килгәндә уртак телне ир-егетләр белән бик яхшы таба икән җырчы кызыбыз. Алар рәтенә Мирхәт Гайсин, Роберт Ямгуров, Алмаз һәм Айдар Юнысовлар керә. Сез һаман хатын-кыз белән ир арасында дуслык була алмый дип уйлыйсызмы? Уйлый торыгыз. Һәм 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 107 сан җыеп, Лилиананың клибы өчен тавышлар юллагыз. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Дөньялар була ул янда калганнарына азап, янда булган сөеклеңне хөрмәт итеп лә ярат. Ак-караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ак-караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга, бар адымнарда аерыла уңга булмаса сулга. Сак адымнар белән атла киләчәк дигән юлга, бар адымнарда аерыла уңга булмаса сулга. Ак-караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ак-караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Ялгышулар, саташулар була барсы да, әйләнмәсен ялгышулар йөрәкләр ярасына. Ялгышулар, саташулар була барсы да, әйләнмәсен ялгышулар йөрәкләр ярасына. Караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Караны уңнысыңны аера белү кирәк, бу тормышта бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк. Бер үп мине дип дуэт җырлаучы Рузилә һәм Айгиз бер-берсенә ошамаганнар. Рузиләнең татар эстрадасында дуслары булмаса, Айгизнең киресенчә дуслары бик күп һәм ул аларның барысын да ярата. Дуслар рәтенә сабакташы Хамай һәм Айфара төркеме солисты Алмаз Шәрифуллин керә икән. Тик менә соңгысы белән генә күптән күрешкәнем юк дип моңаеп куйды Айгиз. Дуслар, ешрак күрешегез. Ә без хит парадын дәвам итеп 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 108 сан җыеп, бер үп мине клибы өчен тавыш бирәбез. Бер мине үпсен мине
nazlı gülüm Yüreğime yar dingim Altınımsın, yakınımsın, bir günemsin, bir günem. Saylavıma canım seni, bugün ben kışı günümem. Yandım yine, gidim yine Alırsın kışağına Beşir yüreğine yangan Sin kaynarlarına Yarat mine, nazla mine Sil bir canlarıma Sağındırdın digen bula Gitsin ki yanlarıma Yandım yine, gidim yine Alırsın kışağına Beşir yüreğinde yangan Sin kaynarlarında Yarat mine, nazla mine Sil bir canlarıma Sağındırdın digen bula Gitsin ki yanlarıma Yandır mine, Gidim yine Alırsın kışağına Beşir yüreğinde yangan Sin kaynarlarında Yarat mine, nazla mine. sil bir canlarıma Sağındırdın digen bula Gitsin ki yanlarıma Sağındırdın digen bula Gitsin ki yanlarıma Gitsin ki yanlarıma Top klip hitlar paradının üçlügün bu yılı kim aşıp jiberəşəgin hazır bilirbiz. Tatar estradasında dostlar bula almay, bari tek kollegalar. Kollegalar arasında konkurentlar deb uyli güzelim. Өзінің конкурентлары рәтіне ise ул Айгөл Рахимова, Гүлназ Батталова, Алина Даутова һәм Вероника Кузнецованы кертә икән. Ә менә гүзәлемнең иң якын дусты һәм сердәшесе ул Салават Миниханов. Әгәр дә сезгә дуслар гүзәлемнең әни клибы ошый икән, 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 113 санын җыеп SMS юллагыз. Кояш кебек нурлы ниемә Багышлыйсым килә җырманы Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Синең янда һәр чак җылы әни Яктыртасың барыр юлымны Алтын киңәшләрең бирергә дә Юлатырга һәр чак әзерсең Сау сәламәт булып яшә әни Дуга итеп теләк телим мин Сау сәламәт булып яшә әни Дуга итеп теләк телим мин Әни, кадерлем син минем Бүләк итәм сиңа җырымны Әни, кадерлем син минем Бүләк итәм сиңа җырымны
Yaktı nurlar bulsun Hem sönmesin ümit şatkısı Rahmet sina bası ışın eni Yıldızlarının sin in yaktısı Rahmet sina bası ışın eni Yıldızlarının sin in yaktısı Eni kaderlim sin benim Güle gitem sina jırımda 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 Güle gitem sina jırımda Илмира Нагимованың якын дусты Илмира Сулейманова икәнен барыгыз да беләсез. Бу сер түгел. Ә менә Алина Даутованы яратып бетерми икән ул. Һәм тагын бер яңалык. Хит-парадта Илмираның Белмәдеңме клибының вакыты чыкты. Шул сәбәпле без бүген аны озатабыз. Bugün kinet haber aladım Sağınasın yaratıp Gitken idin başka yarga Yüreğimni yılatıp Bilmedin mi gitken şokta Meni sağınacağın Yaratusuz bu turmuşta Жеңіл bulmayacağın Bilmedin mi gitken şokta Meni sağınacağın Yaratusuz bu turmuşta Жеңіл bulmayacağın Yuqağılma sin qabattan Yüreğimnin qılına Eğlenmesin ul yanadan Hislerinin kuluna Bilmedin mi gitken şokta Meni sağınacağın Yaratusuz bu turmuşta Жеңіл bulmayacağın Bilmedin mi gitken şokta Meni sağınacağın Yaratusuz bu turmuşta Жеңіл bulmayacağın Özün üçün yoğaldın Bilmedin mi gitken şokta Meni sağınacağın Yaratusuz bu turmuşta Жеңіл bulmayacağın
Onsuz bu durmuşta Jengil bulamay Инде беренче баскычны кем яулап алганын яшерүдә мәгънә юк. Шуңа күрә озакламыйча алкышлар белән лидерыбызны каршы алыйк. Радик Юлиакшин, Сөмбел Билалова һәм Алсуа Белханова буларның барысы белән дә Гүзәлия дус. Ә менә үзләрен әллә кемгә куеп, кеше алдында батырайып йөрүче артистларны жәлли икән ул. Гүзәлия ханым андыйларны жәлли торсын, ә сез, дуслар, 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, 111 сан җыеп, югалтасым килми клибы өчен тавыш бирегез. Худай биргән бәхетем син гомерлеккә дип килдең югалтасым килми сине без икебез бер беттек сындырма канатымны югалтма өметемне тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне сындырма канатымны югалтма өметемне тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне сындырма канатымны югалтма өметемне тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне сындырма канатымны югалтма өметемне тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне Кулларымда синең куллар, йөрәгемдә исемең. Кавыштырды безне язмыш, күзләргә тимәсен. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Сындырма канатымны, югалтма өметемне, тартып алма Ходаем бердән бер бәхетемне. Худай биргән бәхет
Дусларыгыз барлыгын һәм инде әлбәттә ошаган клибыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Аны сез белгәнегезчә 13:20 номерына топ клип сүзе белән башлап, клипның кодын чыеп юллый. Яисә TMTV Online.ru сайтына кирип тавыш бирә аласыз. Instagramдагы аккаунтыбызны һәм ВКонтакте сайтындагы официаль төркемебезне дә күзәтегез. Анда бик кызык. Онытылмаслык яллар телим һәм сау булашам. Сезнең белән булдым мин, Рамил Нуриев. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Makeup Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Makeup Ателье.